Сәлем дуслар! Яшьлек тавышы тапшыруында сезгә кайнар сәламнәремне җиткерәм мин Мөнир Рахмаев. Иртәгә безнең ил өчен мөһим бәйрәм – Рәсәй көне узачак. Һәрбер кеше өчен илебезнең тарихында берәр мөһим чара, вакыйга бар. Бүген без резидентларыбыз өчен Рәсәй тарихыннан мөһим чараларны ачыкларбыз. Киттек! Кызганычка каршы, хәзер без кем белән бу атнада саубуллашуыбызны ачыкларбыз. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле без бүген мәктәбем җырын башкаручы Руслан Тимерланов һәм Динар Юсупов белән саубуллашабыз. Хәзер өр-яңа резидент белән танышыр вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Sinen kengешlerini tatıp, ömür yolu
Синсез җырын башкарган Марсель Зәйдуллин өчен бөек җиңү көне иң зур тарихи вакыйга. Форсаттан файдаланып, ул әлеге җиңүне безгә бүләк иткән һәрбер ветераныбызга зур рәхмәтләрен белдерә. Марсельнең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 044 кодын язып җибәрергә онытмагыз. İşlep gittin, sinminle sağır şiddet günlerimle şov şeşekke kumer idik mehabetinin günlerin hey sensiz öteydi hey benim tarmışım sağımdan sine yoksun ama şanıkayım canım yanaşım Canım yanaşım Senin yürek parası tatlı şeker şirbetim Özle bir tuzakım sensiz Duymum sihri lezzetim Hey sensiz öteydi Benim tarmışım sağımdan sine yoksun aman Şanıkayım canım yanaşım Canım yanaşım Yaktı yazım, tatlı nazım Kaynar suyu, şelkemin İlk söndürdün, suyuşamın Mehabet mizgillenin Hey, sensiz öteydi Hey, benim tarmışım Sağımdan sine yoksun aman Şanıkayım canım yanaşım Canım yanaşım Hey, sensiz öteydi Hey, benim tarmışım Sağımdan sine yoksun aman Şanıkayım canım yanaşım Canım yanaşım Yüreğimde bit sensiz Bilem oldu ak duman Sensiz yaşav pek ağır Antolmıysın haman Kavuştursun idi bizni yazmış Илнең тарихын белмәсәң, киләчәк юк. Шуңа күрә илебез белән бәйле булган барлык тарихи вакыйгалар минем өчен мөһим, дип сөйләде безнең Азамат. Аның бәхетле бул дип исемләнгән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 035 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирегез. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында Бер элекке шышкандырма, бәхетең кулларыңда Яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып Мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп Бирешми кайгы моңга Бәхетле бул Мәхәббәт аланында Бәхетле бул Йөргән юлларыңда Күз алдымнан
şeşekli şağında Бәхетле бул, бирешми кайгы моңга Бәхетле бул, мәхәббәт аланында Бәхетле бул, йөргән юлларыңда Күз алдымнан китми шул синең йөзең Бәхетле бул, бирешми кайгы моңга Бәхетле бул, мәхәббәт аланында Бәхетле бул, йөргән юлларыңда Күз алдымнан китми шул синең йөзең Китми шул синең йөзең Киләсе резидентыбыз Фәйрүзә Сәфәргалиева өчен иң мөһим вакыйга ул Бөек Ватан сугышында җиңү яулау. Шулай ук иң данлыклы вакыйгаларның берсе дип Юрий Гагаринның космоска очуын саный. Һәм соңгыларыннан Кырымның Рәсәй Федерациясенә кушылу. Фәйрүзәнең җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. Хатларын укыймада яңадан моңланам Бергә чак бар иде шул хакта уйланам Очрашыр көн ерак син шуны беләле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Очрашыр көн ерак син шуны беләле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Арада юл озын күрешү мөмкинме Күп айлар буена зарыгып көтимме Очрашыр көн ерак син шуны беләле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Очрашыр көн ерак син шуны беләле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Адырсак та бәгырем кышкы ак буранда Сүрелми мәхәббәт шигесер булганда Очрашыр көн ерак син шуны беләле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Очрашыр көн ерак син шуны беләле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Шул кадәр сагындым төшемә керәле Төшемә керәле
Büyük Vatan Soğuşu her bir ailede izin kaldırdı. Şuna göre bu vakıganı bir kişi de unuturga tiyiş tugul, dedi Royle. Jüngü günü onun için ayrışa zor bayram. Ol bu günni her yıl dolkunlanıp kütüp ala. Hem nindidir ayrışa zor gururluk bilen uzata eken. Royle'nin kütüp aldığım jirişin tavuş birirge tiresegiz, 1320 numarına tavuş 042 kodun yazıp jibereyim. Kuşlaşırga bir saat yıladım kullarımda. Senin yine bir yuvatın gözlerime nasalı. Seni hakkına gına kıtıp kal seni bile. Ey vakit sabır edesin gitmeli. To'qqizinchi may bayrami har kishining xatirida zo'r bayram bo'larak esda qola. Ham kishilarning haligi kunni zo'r tarixiy voqea bo'larak qabul etulari g'ajab hal tugul. Kirisincha quvonchli ko'rinish. Masalan, bizning kelasi prezidentimiz Milevsha Xujina uchun naq buyuk jing'u kuni Rossiya tarixida eng zo'r voqea. Onun bilan kelishmisha bo'lmaydi. Sen deyip tepken yüreğime, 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 sen deyip t
бәгърем дип җырлаучы Эльвира Ракипова өчен Рәсәй тарихында иң мөһим вакыйга җиңү көне. Нинди генә шәһәрдә булмасын, 9 май көнне Эльвира парад карарга бара. Аеруча ул сугыш елында язылган җырларны ярата. Ә сез аның җырын яратсагыз, 1320 номерына тавыш 039 коды белән SMS хәбәр җибәрергә ашыгыз. Uzak kurmi dursam күңелеме тула Ұшар құштай жаным талпына Нидер жетмей кебек күннәремә Күңелгәем үзелеп сагына Әни бәгърем диеп Кадерләп яшибез Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан Назлы сүзләр белән дәшәбез Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан Назлы сүзләр белән дәшәбез Балаларым газизләрем диеп Һаман да кайгыртып яшисең Булышасың, тырышасың бит син Безнең өчен барсын эшлисең Әни бәгърем диеп Кадерләп яшибез Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан Назлы сүзләр белән дәшәбез Бәхет, шатлык, куанышта яшәп Балкып килсен гомер язлары Олы хөрмәт хисе белән бәйләп Теләк тели улың һәм кызларын Әни бәгърем диеп Кирәк һәр чак әйтер сүзләрен Кояш кебек гөлдә шулай Балкып торсын нурлы йөзләрең Кояш кебек гөлдә шулай Балкып торсын нурлы йөзләрең Балкып торсын нурлы Ә хәзер узган атнаның премьерасы Гүзәл Мәхмүтова белән якынрак танышыр вакыт җитте.
Тумышы буенча буа як кызы Гүзәл 10 яшьтән җырлый башлый. Эскәмиягә менеп, уклау тотып, концертлар куйганымны әле дә хәтерлим, дип сөйләде президентыбыз. Рәсәй тарихына әйләнеп кайтсак, Гүзәл өчен иң мөһим чара Владимир Владимирович Путинның президент булуы һәм Кырымның Рәсәйгә кушылуы. Аның җыры бүген 3нче урын яулый. Каршы алабыз. Ömür birgen gazizeniyin Sabır dolu senin günelin Ni kaderli yaxşılık kılsam işlesem de Gülebitir almam sina ömürge Rahmeteni Sınatmadım tırmışta Sığar kanatlı kuş bulup uçsağı da İrettin bizini gadillikке yaxşılıkka Sığılmadın seni kaygı sağışta Күпме бір шу хәсрәтләр күргән Синең әни ғәзиз башкайың Бүгенгедән алып сиңа сүз бирәмен Мин шатлык белән тулыр көннәрең Рәхмәт әни Sınatmadın tırmışta Sığar kanatlı kuş bulup uçsağı da İrettin bizini gadillikке yaxşılıkka Sığılmadın seni kaygı sağışta Yüreğimde bulğan süyülerin Zor hürmetim sina әниен Yaktı kıyar sünnemesim ayak seni bizinin için Uzun bulsun әни ömürün Rahmet әнин Sınatmadın tırmışta Sığar kanatlı kuş bulup uçsağı da İrettin bizini gadillikке yaxşılıkka Sığılmadın
Ленур Ихсанов барлык ил җитәкчеләре арасында Петр I-не хөрмәт итә. Аның җитәкчелеге астында флот барлыкка килде һәм әлеге вакыйга илебезнең тарихын яхшы якка үзгәртте, дип сөйләде безнең резидент. Мәктәптә история фәнне укытучысы Ленурны нәкъ Петр I белән чагыштырган булган. Икенче урын иясе сезнең экраннарда каршы алабыз. Татар дип әйтергә син зинһар курыкма, үз телеңнән оялып син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында, әйбәт бара сәясәт татар булса башында. Татар җиңә язмышта бар булган киртәне, син татар гыйлемле, көдрәтле һәм көчле. Татар бөек милләт, гореф гадәтләре белән татар горур сөйләр. Без татарлар һәммәбез бердән. Татар теле татар дип сөйләргә бар синең хакларың, һәм татар булып калырга насыйп итсен Ходаем. Күп бөек шәхесләр татарның арасында, сана бетәрлек түгел, саный башласаң да. Татар кеше һәрберсе, шәхес һәрберсе сәләт. Татар исем генә түгел, нәрсә әйтсәләр дә. Татар гадел бүгендә, татар кирәк бүгендә. Татар татар булып кала, кем ни нәрсә әйтсә дә. Татар теле туган телең синең, татар йөрәге синдә тибә. Келесі резидентimiz Разил Исмагыйлов Рәсәй тарихыннан бер нинди вакыйганы да айырып әйтә алмый. Аның өчен барлык вакыйгалар, хәтта һәр көн мөһим. Форсаттан файдаланып, ул барлык тамашачыларны Рәсәй көне белән котлый. Сез Разилның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап, аның кодын язып җибәрегез. Ул бүгенге тапшыруның лидеры. Котлыйбыз! Şaklarda жылытасың назы биреп, бәгәрімні сағышытылса, әрітәсің гілгенә сүйіп, язымышы языған буранларыны адашмыйша үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү
житсек идек. Yazmış yazgan buranlarını adашмыйча үтсек идек. Ömürlerinin azağına ikevi birge jitsek idek. Gözlerinden nur sibele kökteki yıldız gibi yılmayıvan ilham bire. Көңлем китсә бераз кителеп, yazmış yazgan бураннарны адашмыйча үтсәк идек. Гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Kamşısı tiksini gene Janda tuğan jırlarının Barı seni gene uyattın Şirtip көңелемі қылlarına Yazmış yazgan buranlarını Adашмыйча үтсәк идек. Гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Yazmış yazgan бураннарны адашмыйча үтсәк идек. Гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Икәү бергә җитсәк идек. Икәү бергә җитсәк идек. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирми калмагыз. Һәм әлбәттә тарихыгызны өйрәнегез, аны онытмагыз. Тарихы белгәнен киләчәге бар. Шушы минутта мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саубуллашам. Пока. Олып баручыларның қызыклы образы үшін Supercostume.ru кибетіне рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.